беренче мөгъҗиза. Мөгъҗизалар күрдем бұл дөньяла. Уларның кем белгән хандарын хайран итә мине таң калдыра. Күпме кисем, күпме таңдарым. Ете генә мөгъҗиза бар имеш, бар тарихта акыл yetkеһез. Башкортстан тик үзеңдә генә мөгъҗизалар ганап беткеһез. Бихисаптыр ердің хикмәттәре, беренчеһе миңа шул булыр, туган телем мөгъҗизаһы генә тормышымды ямгә тултырыр. Туган телем тәүге мөгъҗиза бит, миңа генә түгел, ил өчен. Беренчеһез булмай икенчеһе, беренчеһез булмай меңенче. Телем бетһә, ерем яме бетер, мәгънәһе калмас гомердең. Бердән берем янем, туган телем иң зур мөгъҗизаһы бул ердең. Һинһез яшәү, булырмыны яшәү, охшармыны язым языма. Һәр бер өнең, һүзең, бөтә моңың минең өчен иң зур хазина. Туган телһез ниндәй бәхет калыр, һөнәр төстәр, тыныр бар көйдәр. Туган телем минең өчен тик һин, ердә иң беренче мөгъҗиза.